Аңа сугыш башланган вакытта 10 яшь иде. 10 яшьтә 4 айлык идем мин. Түгәрәк радиодан ишетеп, әти белән хайраннар калып тыңлап тордык. Шуннан соң инде мин 4-нче класска укырга кирдем. 4-нче класста укганда 3 укытучыны сугышка озаттык без. Сөләйманов Габдулхай абый, Хабибулла абый һәм үземнең абыем раннин булып кайткан иде, ул бераз укытып торды. Аннан соң безне Гайша апай тамамлады. 4-нче классны бетергәч, Сосна мәктәбенә укырга киттек. 5-нче, 6-нчы, 7-нче классларны мин шунда укыдым. Инде без ул вакытта зур балалар булган идек инде. Укулар 1-нче сентябрьдә түгел, 1-нче октябрьдә башланды. Biz август-сентябрь айларында колхозда эшләдек ындыр табагында. Малайлар көлтә кертте, шөмелә тарттырды, без көлтә ташыдык. Менә шундый авырлыклар белән башланып китте безнең балачак. Шул Сосна мәктәбендә укыган вакыт бик авыр ел булды инде безнең. Салкынлык, ачлык, ялангачлык. Ул вакытларда кышлар бик салкын буладыр ие. Аннан мәктәпкә барып укыйбыз да кайткачыннан утын эзләргә чыгып китәбез. Бүтән таудағы куак агачларны без кырып бетердек. Ягарга кирәк. Колхозда атлар юк, яхшы атларны армияга алып бетерделәр. Атлар, үгезләр, шуның ише белән, бүтән кул эше белән алып баралар эшне. Бүтәнесе кул кеше белән. Бригадир айына бер мәртәбә я үгез, я ат бирә, урманга барып утын алып кайтырга. Менә шундый зыңкарлык белән китте безнең тормыш. Безнең әти булганлыгы белән, өйдә булганлыгы белән безгә әзрәк булса да җиңел булгандыр. Минем күз алдымнан китмей әллә булса, картларның тилмереп яшәгәннәре, хатыннарның 3-4 баласын өйдә калдырып колхоз басуына китүләр, бер таңнан бер таң эшләүләре. Бүтән эшне балачага, карт-кыры һәм эшкә яраклы хатын-кызлар башкарды. Тракторда да хатын-кызлар, кая карасаң, алар бүтән эшне башкаручы алар булды. Менә шулай итеп, сынмыйча, сыгылмыйча, ничек кирәк алай җиңүгә килеп җиттек. Җиңгәннән соң да әле тормыш бик асат кына бармады. Бик озакка сузылды ул шундый мәксәдле тормыш. Чөнки сугыш кырып бетергән җирләрне рәтләргә кирәк булды. Менә инде хәзер җиңел яшибез, Аллага шөкер. Хөкүмәт төрледән-төрле уңайлыклар тудырырга тырыша безнең өчен. Картлыгыбыз әйбәт билгеле. Ну, бу араларда инде газета, журналларга да бик күп ниләр чыга, язмалар дигән шәкелле инде әзрәк йөрәк авырта. Ник алай булды икән бу, нигә сугыштылар икән, нәрсә җитмәде икән дигән сораулар белән үтә көннәр безнең. Ник сугышалар икән дип, менә хәзер Украина шундый галәмәткә килде. Инде Аллага тапшырдык. Безнең тормыш хәзер бик яхшы, Аллага шөкер. Пенсияләр китереп биреп торалар. Тормышыбыз алда гел шулай гына булса иде. Яшьләребез тәртипле булса иде, я Рабби Ходаем. Ипле булсалар иде, әшәкеләнмәсеннәр иде. Мин шуны телим инде. Бер вакытны әти Уфалар арбасы алып кайтты. Шуннан мин шаккатып карап торам ул Уфалар арбасына. Карасам, аның көймәсе туп-туры гына, көймәсе юк. Ат арбасы шикеллерәк. Шуннан әти күреп алды да, кызым, аптырама, бу буш вакытта гына авыр печән төягәч, җиңеләя ул ди миңа.
Шул Уфалы арбасына ике інімні утыртып, әнинең урақ урган жеріне барам, пішен алып қайтам бит инде. Бір вақытты інім больниста ята. Ул інім үлдейді, мәрхум хәзір. Шуннан больниста меңа сөйлей. Апай дей, сен ады бик ауыр болғандыр енді дей. Сен мен ады эт инде деп әйтәсің дей. Әллә мен дей, этіп бардым мекен дей, япшып бардым мекен дей. Менә хәзер уйлап ятам шуны дей. Шундай вакыйгалар бик күп инде. Берсендә әни белән олы абыйның хатыны җиңги белән Шәмәрдәнгә чыктык тузга. Элек шул авыл советларына бүленеп биргән тузларны алып кайтырга атлар юк. Шаналар белән кешеләргә алып кайтыралар. Алып кайтсаң 50 кило алып кайтасың икән, аның 25 килосы сиңа, 25 килосын кибеткә калдырасың. Алып кайткан өчен инде 25 кило тоз. Шуннан мин әнине чыгардым да поезд юлы аркылы. Хәзер җиңгине алып чыгасы бар бит. Ул Күкмара ягыннан килә кышкыртып поезд. Шаклар ката торган инде, аның тавышы кайларга яңгырый торгандыр. Җиңги азаплана чыга алмыйча, җигереп барып мин аны чыгарыштым да, шуннан гомер онтасым юк. Җиңги шул тоз өстенә утырып, кычкырыплар җылады. Менә шундый моментлар бик күп булды, бик авыр тормышларда, бик газаплы яшәгән вакытлар булды. Аны язып кына бетерә торган түгел, әйтеп кенә бетерә торган түгел. Нинди яфрак бар, ашый торган үлән бар, һәммәсен дә ашадык. Ул вакытта инде агулар сибелмәгән, чиста булгандыр инде ул, шулар безне саклагандыр. Ширек бәрәңге дисеңме басудан җыю. Безнең әти, шуның өчен әти безнең өйдә булды, аңар паспорт алдырып куйдылар, комиссия торгызып. Ул беренче Герман сугышында сугышкан. Шунда сугышкан вакытта аның хатыны үлгән. Өйдә калган хатыны, 2 баласы җәтим калган. 2-4 яшьлек балалары белән калган ул әти. Хатыны булып 2 ай торганнан соң кайткан әти. Шуннан соң инде менә безнең әнине алып, алар 6 бала үстергәннәр. Biz bik tatlı, bik matur itib yaşadık. Abilerim benim ikisi de үйден çıkıp gitmediler soğuşka. Onlar birisi Lisvetine hizmetke gitken iyi, koytamdığına deyip duranda soğuş başlandı. İkincisi Usat'ta mekanizatorlar okutkan jerinden alıp gitti. Үйден çıkıp gitmediler onlar. Şuna əti bik de kaygırlı indi. Neşlerge de bilmedi. Allah'ın rahmeti, iki abi de isen sağ kayttılar. Bizge bәхет шулай yılmaygandır indi. Apayның da iptaşı isen sağ kayttı soğuştan. Onları әтинең abisinin malayı da Elham abi isen sağ kayttı soğuştan. Менә шундый бәхет yılmaydı bizge. Aziz balaları, aziz irleri soğuşta kalan hatınlarını, analarını bik biləm min, bik onların həllərin biləm. Bizge ez bulsa da жеңіл болғандыр деп ойлаймын, әти болғаш. Әти 69 yaşında өліп кетті, 51 yılında. Ол уақытта да бек қаты рахат тұрмыш түгел әлі. Әтиге тәмле ақ ипилер ашатып болмады. Менә теге рахат тұрмыш түгел әлі ол уақытта да, 51 yılında. Енді Soğuş yılınдағы balalarının көбісі өліп бітті. Біздің деген, мен оқыған кластағы балалардан біз 3 генә қалдық қазір. Әсфән, Глирам һәм мен. Бізден соңғыларда көп өлділер енді. Олар әзәйелер, күннен күн әзәйелер олар. Оларның қазірін біліп қалырға керек енді. Менә 2 abim soğuştan кайттылар исән сау. Мин алардан күп нәрсәне сорап каласым булганда бит. Әзрәк сораштыргаладым. Барсында сораштырып бетерә алмаганмын икән инде. Икесеннән дә сорадым мин аларның: "Абый, сез берәр җирдә урын җәйеп җоклый алдыгызмы?" дип. Ул абыем әйтте: "Танып ишендә инде сеңлем" диде. Таң кечиде ул. Береңгә кадәр барып җитте ул. Tanık işinde bizim bütün turmuş. Atılsan işledik deyip sıradım min alarga. Arttan kile turdu bizge deydi abi. Anzı kaldırabız da remontlular mı, neşetteler miydi? Kile turganına oturup gittik deydi. İkinci abim Svязной benim. Ondan da sıradım. Bu Rumeniyada bir
җирдә связь белән туктаганнар да бер кешедә торганнар, 13 көн тордык диде. Менә шунда әзрәк урын дигән нәрсәне күреп яттым мин диде. Башкача кайда эләкте шунда. Ничек туры килә бит инде, шулай йоклаганнар. Менә шулай итеп йөреп, исән сау кайтып 80-гә җитеп үлделәр, Аллага шөкер, абыйларым. Менә Алланың рәхмәте, шушы яшькә җиттек, 85 яшенә җиттем инде, бабаем белән 62 ел гомер итәбез. Нәрсә өчендер безгә Ходай Тәгалә тазалык биргән, шушы көнгә җиттек менә. Таза сау булып, әйбәт кенә яши алсак, калган гомерне матур иттереп, шунда шул хөкүмәтебез бик хөрмәт итәргә тырыша безне, Аллага шөкер, зурлады, медальләр тапшырдылар менә. Мин бик канәгать, бик канәгать. Тормышым бик әйбәт, шул бер яшендә вакытта җимерелгән түшәм астында кала язган улым белән торам. Улым киленем белән.